Барчагызны шушы Яңгул авылында, шушы клубта, мәдәният йортында, өстәл артларында күрүемә мин бик шат. Сезнең белән ел саен диярлек очрашабыз инде. Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, шушындый көләч йөзле, көчле рухлы булып калуыгызны теләп калам. Һәм бәхет телим, кайгы-хәсрәт күрмәгез, кирәкле булып, кадерле булып яшәсәгез иде. Тормыш булгач, төрле чаклар була. Карасы да була, агы да. Шигырьләр дә күктән төшми алар, шул тормыштан алып языла. Һәм бүгенге вазгыятьтән чыгып язылган берничә шигырь. Үзгәрәбез, бөтен дөнья белән. Катылана бара күңелебез. Иң гадәти булган нихәл сүзен әйтә белми инде бик күбебез. Ашыгабыз, каядыр чабабыз, нидер җитми, һаман нидер кирәк. Аларда бар, бездә генә юк дип, төн йокламый янып көя йөрәк. Ата улны, ана кызны белми, берсен-берсе күрми кешеләр. Ә бит күпме алар янәшәдә, җылы сүзгә мохтаҗ күңелләр. Бер җылы сүз җан эретер, диләр, борынгылар белеп әйткәннәр. Жәлләмикче әле җылы сүзне, күпме аны ишетми киткәннәр. Җылы сүзгә һәркем мохтаҗ аңа, яшь кешеме, өлкән яшьтәме, кеше генә түгел, җанварның да йомшак сүзне килә ишетәсе. Саксыз сүзләр белән яраламыйк, игътибарлы булыйк кешегә. Ямен җибәрмикче бу тормышның, безгә гомер бик бер бирелә.